Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Куркынычсызлык турында уйламыйлар, бәхетсезлек очракларын яшереп калдырырга тырышалар. В русском языке такое слово, которое называется бардак. С этим нужно, естественно, бороться несколько иными методами. Җитештерү предприятиеләре белән алга таба ничек эшләргә? Ростехнадзор коллегиясеннән Гөлназ Сайфетдинова. Килеп җиттек. Водителярга да безнең миллион рублей чыга. По налогам безнең шундый зур задолженность. Ни өчен төзелеш оешмасы транспорт компаниясенә эшләгәне өчен түләми? Рания Абдрахманова ачыклады. Салават күпере микрорайонда быел икенче йорт кулланышка тапшырыла. 3 ел көткәч, ниһаять, без менә бүген квартиралы булдык. Бүген ничә гаилә үз фатирлы булды һәм ел ахырына кадәр тагын күпме йорт төзеләчәк? Шулпан Касымова белеште. Юл йөрү кагыйдәләрен хәзер театрда да өйрәтәләр. Уйнаган формада инде юл билгеләре кагыйдәләрен өйрәнәбез. Абдулла Кариев театрының Юхиди белән берлектә куйган яңа спектаклен Райля Вәлиевна күреп кайтты. Керем алу турында уйлыйлар, предприятиедәге куркынычсызлык турында оныталар. Ростехнадзор белгечләре Татарстан, Марий Эл һәм Чувашия предприятиеләрендә 13 мең тикшерү үткәреп 65 мең гаеп тапкан. Бүген федераль хезмәтнең Идел буе идарәсе узган елгы эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Иң күп сәнәгать оешмалары Татарстанга туры килә. Җитештерүдә хәрәкәтләр булмасын өчен ниләр эшлиләр, нәрсәгә күз йомалар? Коллегиядән Гөлназ Сайфетдинова. Кран ава цехларда аварияләр Марий Эл, Чувашия һәм Татарстанның өчесенә бергә 14 авария. Шуның кадәр үк бәхетсезлек очрагы туры килә. 7 очракта кеше гомере өзелгән. Аварияләрнең күпчелеге нефть-химия объектлары һәм йөк күтәрү җайланмаларына туры килә. Сәбәпләренә килгәндә, хезмәткәрләрнең квалификациясе түбән, җиһазлар иске, аңа өстәп куллану кагыйдәләрен үтәмиләр. Шул ук вакытта кайбер предприятиеләр авария турында мәгълүматны яшереп калу ягын карый. Тикшерү барышында узган ел шундый 40 очракка юлыккан жауаплылыкны арттыру турында уйланалар. 86% людей, которые гибнут на производстве, они гибнут не в результате аварий, а в результате того, что в русском языке такое слово, которое называется бардак. И с этим нужно, естественно, бороться несколько иными методами. Шара күрергә кирәк, әмма закон предприятие ягында тикшерүләр кими. Куркыныч янау дәрәҗәсенә карап аларга Ростехнадзор белгечләре 6 я 3 елга бер, кайберләренә гомумән авария булганнан соң гына бара. Кеше бизнес оешмаларына да хәзер планлы тикшерү белән килергә ярамый. Для лифтов, которые не подвергнуты замене и модернизации. Торак фондтагы барлык лифтлар кеше бизнеска карый, аларны алмаштыру һәм яңарту каралмаган, хәтта күзәтүчләр дә юк бит. Бу куркыныч узган ел без яңадан куелган лифтларның 30%-ында хилафлыклар таптык. Марий Эл, Чувашия, Татарстан территориясендә Ростехнадзор 49 меңгә якын оешманы күзәтә. Куркыныч җитештерү объектларының иң күбе Татарстанда урнашкан. Үткән елларда шортлап кутна алган дары заводы быелгы коллегиядә начар яктан телгә алынмады. Кадрлар белән эшләүгә игътибарны арттырганнар. Было такое страшное слово, там в инструкции ШПМТ, да, который на заводе я спрашивал, никто не знает. Хезмәтнең алдынгы алымнары мәктәбе булган бит элек. Алдынгы технологиялар белән бергә без шул инструкция буенча да эшли башладык. Укытабыз, башка предприятиеләр тәҗрибәсен дә өйрәнәбез. С вашим приходом, пока как бы не сглазить, татар юрап китера, татарин наговаривает, поэтому послушаем. Я всегда лучше предпочитаю молчать про пороховой завод, чем говорить. Хәзер предприятиедәге тикшерүләрнең 80% җайланманың куллану вакытын озайту өчен үткәрелә. Эксперт оешмалары арасында урынга чыкмыйча гына нәтиҗә ясаучылар бар. Промышленный оборот практически исчерпан. Экспертизалар күз буяучыңа узарга тиеш түгел. Сафтан чыгарга торган җиһаз яныннан тыныч узып китәргә ярамый. Хәзергә эксперт оешмалары күп очракта ялган нәтиҗә чыгара. Эш тәртибе буенча фикер алышабыз. Алга таба ничек булыр, әмма тамырдан үзгәртү кирәк. Весь мир, он ориентируется на производителя или на собственника, который должен провести экспертизу и сам убедиться, что это технологическое оборудование соответствует и может дальше работать. Марий Эл, Татарстан һәм Чувашия территориясендә Ростехнадзор белгечләре узган ел 69 авария очрагын булдырмый калган. Гөлназ Сайфетдинова, Андрей Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Көне буе газ исе чыгып торган халык игътибар итмәгән, газ хезмәтенә хәбәр иткәч тә ярдәмгә ашыкмаганнар. Чаллыда күп катлы йортның бер подъезды газсыз калган авария була. Бу хәлнең ахыры төрлечә була алыр иде. Хәлакәтләрне булдырмауны Казан прокурорлары да контрольгә алган. Проблемаларны вакытында фаш итү көн үзәк мәсьәлә. Днем пришла дочка, старшая мне. В 3 часа дня пришла. Заходит, говорит: мама, у вас так воняет газом, дышать нечем.
Иске була башлагач кына газ хезмәтенә хәбәр итәләр. Чаллының бу йортында яшәүче Татьяна Горбова исне иртәдән үк сизгән. Узар дип көтә, көтәргә кирәкмәгән. Младшая дочь у меня приходит. Кич кеше кызым кайтты, сулап булмый дим, газ хезмәтен чакырырга кушты. Газ хезмәтенә шалтыраталар, 1 сәгать уза, белгечләр килми. Тагын шалтыраталар, шулай итеп сәгать ярым уза. Белгечләр көне буе подъездда газ чыгып торганын ачыклай. Шундый хәл Казанда да кабатлана. Сыртланова урамы 27-нче йортта да газ чыгып торган. Белгечләр яба. Прокурорлар бүген килеп тикшерде һәм кабат газ чыгуын ачыклады. Андый вакытларда бирок я подрядная организация, ягъни безгә яки газ хезмәткәрләренә шалтыратып аварийный служба чакыртабыз. Норма буенча газ хезмәте йортларына елына 1 тапкыр тикшерә, калган шикле очракларда халык мөрәҗәгать итсә генә киләләр. Хәзер үзләрен прокуратура тикшерә башлаган. Разные проверки будут проводиться систематически. Без халык мөрәҗәгатьләренә игътибар итәләрме, проблемалы участокларны төзәтәләрме дип тикшерәбез. Газ уен эш түгел дигән иде президент һәм прокуратурага тикшерүне көчәйтергә кушты. В последнее время мне докладывают о тех случаях, когда есть отравление угарным газом. Но каждую неделю у нас есть такие случаи. Вот эти наши службы, управляющие компании, газовые службы, недостаточно жилищной инспекции обращают внимание. Это очень чревато, это жизнь людей. Я просил бы обратить внимание. Ис булса 04-112-гә шалтыратырга, газ хезмәтенә үз бурычларын намус белән башкарырга, намусы булмаганнарны прокурорлар ачыклар. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Юныр урны да бәдрәфе дә юхалык башка җиргә күчүенә өмитен үзгән. Казан үзәгеннән ерак түгел шундый бер үзенчәлекләр 90 яшын тутырган йорт бар. Идәннәр тишек, түшәменнән ага, монда 60 гаилә шундый шартларда яши. Мондый тормыш кайчанга кадәр дәвам итәр? Бу йортның язмышы турында Рания Абдрахманова. Все рушится, все обваливается. Анна Яхина бу йортта 15 еллап яши. 17 квадрат метрлы торак, 7 фатирга бер коридор һәм бер аш бүлмәсе, кайнар су һәм шуның белән шул. У нас одна раковина на 7 семей. Безнең 7 гаиләгә бер юыну урыны. Иртән кем өлгерә, шул юына, кем өлгерми бигайбә, чәй куярга да, ашарга пешерергә дә кирәк, савыт саба юасы да бар. Менә шулай яшибез. Шул ук йортның сул як канаты кече Мәскәү урамына карый. Озын коридор буйлап 20 ишек, 20 гаилә язмышы. Яшәү шартлары шул ук. Түбәсеннән ага, трубаларыннан тама. Я здесь родился. Мин монда тудым 46 ел элек. Гомер буе монда булгач яшәштем инде. Күчерергә финанслар юк диләр. Вот. Карагыз нинди әйбәт боз кисәгә, кайнар су кая китсен, тама шулай ката. Әлеге бер катлы таш кырылма тышкы яктан сарай кебек күренсә дә чынлыкта бәдрәф һәм бу йортның 4нче катында яшәүчеләр әйтик йомышларын үтәр өчен урамга чыгырга мәҗбүр. Шуңа күрә күпләр урамдагы бәдрәфне түгел, башка вариантлар эзләргә мәҗбүр. А куда деваться-то? Как тикет на ведро. Йортка ут, су, газ кергән. Бу уңайлыклар өчен халык 3000 сум тирәсе түли. Тик бүлмәдә кадак каксан коридорда түбә эшлә торган йортта нинди тормыш булсын дип ярсый халык. Рәйсә Нургатина өметен үзгән инде. Какая ипотека в общем? 80 яшьтә ипотека ала алмыйбыз инде хәзер. Әле яшьләр булса җай табарлар иде. Бабаем да 80 белән бара. Ипотека турында сүз дә булырга мөмкин түгел. Бу йортны нинди язмыш көтә? Сорауны без Казан җитәкчелегенә юлладык. Капиталь ремонт таләп ителә торган яки бөтенләй сүтергә кирәк булган корылмалар исемлеген Казанның башкарма комитеты төзи. Бу йорт 2018 елның июлендә генә авария хәлендәге дип табылды. Аны төзекләндерергә кирәк. Мэрия күрсәтмәсе буенча йортка 6 ай эчендә реконструкция ясалмаса, анда яшәүчеләрне закон нигезендә күчерү тәртибен һәм вакытын билгеләргә кирәк була. Тик вәгъдә ителгән ярты ел узды, йортта анда яшәүчеләр дә урыннарында кала бирә. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап мэриягә чыктык. 2012 елның 1 гыйнварыннан соң авария хәлендә дип табылган торак фонд өчен яңа төбәк программасы булачак. Хәзерге вакытта Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгы йортлар буенча мәгълүмат җыя. Әлегә Казанда шушындый 85ләп күп фатирлы йорт бар. Шул ук вакытта быел 5 балта бистәсе зур үзгәреш алдында. Цикләндерү исемлегендә әйтик Столяров урамындагы 6нчы йорт бар. Моннан тыш берничә йортны сүтеп, яңа төзелеш башлап җибәрергә ниятлиләр. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казан милли мәдәни үзәге янында гаилә паркы барлыкка киләчәк. Аның концепциясе турында бүген хөкүмәт йортында сөйләштеләр. Җыелышны Рөстәм Миңнеханов үткәрде. Казансу елгасы яр буендагы яңа мәйданның инвесторы Таиф җәмгыяте. Фаразланганча, паркта төрле яшьтәге балалар өчен спорт мәйданчыклары, кыры фонтаннар, фудкорт һәм фестиваль үткәрү өчен махсус урыннар булырга тиеш. Шәһәр төзелеше буенча комиссия Казан үзәгендәге Зур Кызыл, Тельман, Калинин урамнарындагы объектларны карый. Су тилгән здоровье комбинаты урынына 5-6 катлы күп функцияле комплекс төзеләчәк. Анда җир асты парковка
парковкасы да булырга тиеш. Бүген комиссия 8 проект карады. Президент төзелеш буенча җитди бурычлар куйды. Просьба какая? Вот все-таки, чтобы хорошие отделочные материалы использовались. Рисунок одно, потом что построят, это другое. 2019-ның бу буранлы кышы алар өчен иң истәлеклесе булачак. Бүген Салават күпере микрорайонында өр-яңа йортны кулланылышка тапшырдылар. Фатирларга 200дән артык гаилә күченә башлый. Ел ахырына кадәр тагын күпме йорт төзеләчәк? Ниһаять, без дә фатирлы булдык. Мәшигә кіріп кетсе шатлык булачак, борылып кетсе идә явыз рухлар яши дигән ырымны Шакировлар гаиләсе бүген сынап карады. Ул тәрәзә төбенә үк менеп утырды. Димәк, моны яңа тракта бәхетле тормышка гына юрыйсы. Бергә берникә тигез мәхәббәттә үз газизләр үзләре карап, шушы хәерле картлыкларга кадәр яшәргә. Улым монда урын җитә, нәрсә эшләсәгез дә була. Мин менә монда егетләргә спортивный площадка ясар идем. Ирләр үзләрен чаплан кыра, иң сөенгәне балалар. Шакировлар моңа кадәр бер бүлмәле фатирда яши. Алтысына нибары 30 квадрат метр була. Хәзер фатир спортзал кебек. 3 ел көткәч, ниһаять, без менә бүген квартиралы булдык. Бу квартира безнең өчен бик шәп. Монда зур 3 бүлмә. Минкиннар үз кушларын күрер өчен эштән сорап калган, тиздән күченергә исәпләре, җиһаз китергә тиешләр. Мы живем в однокомнатной квартире. Без әлеге вакытта бер бүлмәле фатирда яшибез. Анда йөрергә дә урын юк. Балабыз шук, йөгерергә ярата. Йорт әле 2018дә үк тапшырылырга тиеш була. Аны Акташ оешмасы төзи. Счетчики здесь все стоят. Биредә барысы да автоматлаштырылган җылылык һәм су буенча счетчик күрсәткечләрен бирер өчен энергия белән тәэмин итүче оешмаларга барырга һәм шалтыратырга кирәкми. Йортның инвесторы Дәүләт торак фонды микрорайон үсә. Күптән түгел балалар сырхауханәсе ачылды. Балалар бакчасын сентябрьгә өлгертергә җыйналар. Мәктәпне 2020дә. Салават күперендә бу 9нчы йорт булып чыган, 2нче йортта тагын 108 февраль ахырында сдавать ителәчәк. Фактически тагын 6 йорт башланды быел 4нче кварталда. Декабрь айына кадәр бетергә тиеш. Салават күпере микрорайонда Наил Йосыпов урамында урнашкан 5нче айырт быел кулланышка тапшырылган йортларның икенчесе. Тиздән 1нче квартал ахырында тагын бер йорт кулланышка тапшырылачак. Бу үз чиратында тагын 425 гаилә үз фатирлы булачак дигән сүз. Шилпан Касымова, Вадим Иларионов, Яңа Гасыр каналы. Салават күперендәге һәр 3нче кешегә 16 яшьтә тулмаган, шуңа күрә монда балалар һәм яшүсмерләр өчен уңайлы шартлар булырга тиеш дип саныйлар Казанда. Бүген шәһәр мэры Илсур Метшин Импульс исемле клубта һәм балалар хастаханәсе филиалында булды. Клубта 520 кеше шөгыльләнә. Балалардан тыш монда зурлар да рәхәтләнеп йөри икән. Илсур Метшин яңа 2 бакча төзелүен хәбәр итте. Ул сырхауханәне дә карады. Хәзер балаң авырып китсә, Казанга йөрергә кирәкми. Мы с населением когда встречались. Без халык белән очрашканда гел хастаханә юклыктан зарлана иделәр. Алар Юдинага йөрде. Хәзер табиблар күршедә генә утыра. Димәк, районның үсеше өчен шартлар булдырыла. Ярты елдан бирле акчасыз редакциягә Казандагы Зеланд транспорт оешмасы хезмәткәрләре мөрәҗәгать итте. Алар соңгы 2 елда Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә эшләүче төзүчеләрне йөрткән. Автобуслар гыйнварга кадәр маршрутта булса да, августтан түләмиләр диyorlar. Транспорт оешмасы башлыгы моны заказ бирүченең башкарган эш өчен акча күчермәү белән аңлата. Мәсьәләгә Рания Абдрахманова ачыклык кертте. 2 ел дәвамында Зеланд транспорт оешмасы баш каладан Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгенә төзүчеләрне ташый. Көн сайын шушы трасса буйлап дистәләгән автобус 2 арада йөри. Әмма бүген оешма үз эшен туктатырга мәҗбүр. Һәм сәбәбе үзәкнең төзелеп бетүендә түгел, ярты елдан бирле хезмәт хакы түләмәүдә. Мәхмүд Сабирҗанов шәхси эшмәкәр. Зеланд транспорт оешмасында 2015 елдан бирле эшли. Автобусын үзе йөртә. Бүген исә техникасы эшсез тора, йөртүчесе акчасыз. Хатын эшли пенсиядә булып, әҗәткә алам. Шабашкаларда күршеләргә булышам. Менә шулай кредит алам. Аның кебекләр монда 40лап автобус йөртүчеләр, слесарьлар, хисапчы, тик аларның берсе дә җитәкчеләрен гаепләми. Киресенчә, аңа теләктәшлек тә күрсәтәләр. Чөнки оешма хуҗасы Алмаз Шәйдуллин үзе дә зыян күрүчеләрдән. Ул акча түли алмауны, килешү буенча эшләгән хезмәт өчен заказ бирүчедән аны ала алмау белән аңлата. Бу оешманың 4 миллион сум бурычы җыелган. Универсиада яхшы эшләдек, полный порядок, зарплата түләдек нормально. Безгә акча түләделәр, частично, сказали. Вот без тулибез сезгә за Казань арена, демонтаж.
заказание экспо безгә акча түләмиләр. Алмаз Шәйдуллин әйтүенчә, аларны фактор предприятиесе яллаган. Ул исә ПСО Казанның субподрядчысы булып тора. Казан экспоны төзү нәкъ менә ПСО Казанга йөкләнгән була. Проектның техник заказчысы Татарстанның баш инвестиция төзелеш идарәсе, төп заказчысы Казан экспо үзе. Тик алар вазифаларны үтәдек дип белдерә. Казан экспо җәмгыятенең ПСО Казан алдында бернинди финанс һәм башка бурычлары юк. Шуны да истисе килә. Зеланд транспорт оешмасы хезмәткәрләренә түләү турыдан-туры эш бурычының бурычы. Безнең арада килешү юк. Алмаз Шәйдуллин биргән номер буенча без фактор оешмасының хуҗасыны да шалтыраттык. Тик трубканың икенче башында сүзне кыска тоттылар. Так, извините, пожалуйста, вы, по-моему, не по адресу звоните, извините. ПСОга да хат язган идек, җавап килде, тик без биргән сорауга түгел. Фактор җәмгыяте подрядчы оешма булып тора. Алар безнең белән килешү нигезендә эшли. Бездә факторның башка оешмаларга булган бурычы турында мәгълүмат юк. Булса да, мондый сораулар гражданлык хукукы нормалары кысаларында хәл ителергә тиеш. Зеланд транспорт базарында күптән эшләүче оешма. Алар универсиада, футбол буенча дөнья чемпионаты объектлары төзелгәндә дә эшләгәннәр. Хәзер алар белгенлеккә төшү алдында тора. Үзләре тикшерү комитетына мөрәҗәгать итәргә җыена. Безнең мөрәҗәгать буенча хезмәт инспекциясе һәм прокуратурада тикшерә башларга вәгъдә итте. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Бүген бакчачылык şirkәте җитәкчеләре Татарстан Дәүләт Советында нәрсә буенча фикер алышты. Заман таләпләре законда чагыла. Законга өстәлмәләр кергәннән соң алар нинди фикердә? Тулырак Руслан Сундинов. Юл йөрү кагыйдәләрен хәзер театрда да өйрәтәләр. Уйнаган формада инде юл билгеләре кагыйдәләрен өйрәнәбез. Абдулла Кариев театрның Юхиди белән берлектә куйган яңа спектаклен Райля Вәлиевна күреп кайтты. Бүген Дәүләт Советы президиумы утырышы 1 минут тынлыктан башланды. Депутатлар якты дөньядан киткән Түбән Кама шинар заводының элеккеге генераль директоры Тасыр һәм РСФСРның атказанган химига Николай Зеленовны искә алды. Ә инде эш барышында машина кую проблемасы күтәрелде. Парковкаларда автомобиль коеп торучыларның барысы да тигез хукуклы булырга тиеш. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, машинасының номерын салдырып, парковка өчен түләмәүчеләр халыкта ризасызлык уята. Бу мәсьәлә бүген Россия хөкүмәте башлыгы Дмитрий Медведевка мөрәҗәгать юлланачак. Автомобильнең дәүләт номерын салдырып, парковкаларда туктап торучыларга карата җәза кертү тәкъдимен Казан башлыгы Илсур Мершин һәм башка район шәһәр җитәкчеләре дә җиткергән була. Монда төп нигезендә теге киремен арттырырга дигән сүз түгел. Штраф салып. Менә тәртип салырга бу мәсьәләдә һәм бөтенебезне бер иттерергә бу мәсьәләдә. Килгәнсең, куйгансың, номерың билгеле, күпме вакыт тоттың, шул вакытка түлисең. Бүгенге очрашуда парламентның чираттагы утырышын билгеләделәр. Ул 14 февральдә узачак. Көн кадагына 42 мәсьәлә чыгарыла. Түбән Камадагы берничә тапкыр янып, пыскып яткан чүп-чар полигонына кичекмәстән рекультивация ясарга кирәк. Бүген район сессиясендә шәһәр мэры Айдар Метшин шуның өчен республика хөкүмәтеннән финанс ярдәм сорады. Федераль программада катнашу өчен проект әзерләү сорала, ә ул 7 миллион сум тора. Экология тармагындагы куркынычсызлыкны Татарстан премьер-министры Алексей Песошин да район өчен иң мөһим мәсьәләләрнең берсе дип атады. Гамәлдәге җитештерү оешмаларын яңарту, һаваны пычраткыч матдәләрне 3 ел эчендә 56% киметергә мөмкинлек бирә. Быел Түбән Кама нефтехимның биологик старту курылмаларын төзекләндерүне дә тәмамларга җыеналар. Бакчада яшәү кыйммәткә төшәргә мөмкин. Яңа закон буенча бакчачылар өйләре өчен 6% салым түләргә тиеш була. Бу хакта бүген Татарстанның Дәүләт Советында узган түгәрәк өстәлдә хәбәр иттеләр. Чара бакча тотучы гражданнар турындагы федераль законга үзгәрешләр кертүгә багышланды. Законның уңай яклары бармы? Тулырак Руслан Хысындинов. Думаю, что сегодня положит начало дальнейшего обсуждения вот этого уже принятого закона. Хәзер яңа закон буенча бакчачылар бакча өчен 6% түләргә тиеш. Элек ничә сум килә, шуны гына түләгәннәр. Яңа канун шәхси йортлар белән бакчаныкын бер категория итә. Это облагается налогом 6%. Бу 6% салым салыначак дигән сүз. Коммуналь хезмәтләр өчен килгән түләүләрдән шуның кадәр процент тотып калына. Яңа закон буенча бакчачылык şirkәтләрендә җыелыш узган дип саналсын өчен аңа 50%-тан артык кеше килергә тиеш. Әйтик, 2000 кеше яшәсә, шуның 1000дә 1 кеше җыелуы шарт. Шул ук вакытта законда булган үзгәрешләрнең уңай яклары да бар. Андагы җирләр кадерлегә әйләнә. Анда хәзер әгәрдә инде хәзер шушы бакчачылык белән булган чиракта йортлар төзергә була, анда пропискага кертергә була. Шуның өчен закон бик уңайлы яклары да бар. Һәм шул ук вакытны заман таләпләре законда чагыла.
Бақшачылар хәзер җыелышларны интернет аша онлайн уздырырга тәкъдим итә. Аның өчен махсус портал ясарга яки социаль челтәр аша катнашырга әлегә ул хыялда гына. Мы очень быстро, на самом деле, в течение буквально нескольких лет. Иртәме соңмы без барбер онлайн түләүләргә күчәчәкбез. Онда түләүләр генә түгел, хәтта җыелышлар да уздырып булачак. Кайбер сораулар буенча фикер алышырга, сайлау үткәрергә дә мөмкин. Мин моны онлайн референдум дип тә атар идем. Тагын бер мөһим мәсьәлә, күпчелек хәзер бакчада яши ала. Шул сәбәплеме монда янгын чыгу очраклары арта. Юлларда ничек ашарга, әйтик, кыш көне моны көйләү өчен депутатлардан законнарга үзгәреш кертүне сорыйлар. Руслан Хусейнов, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер юл йөрү кагыйдәләрен театр залында да өйрәнергә мөмкин. Габдулла Кариф исемендәге яшь тамашачы театры яңа спектаклен тәкъдим итте. Юлдашның туган көне дип аталган тамаша Юхиди белән берлектә әзерләнгән. Монда балалар юл йөрү кагыйдәләрен уен аша өйрәнә. Дәрес тамашаны Раилә Вәлиуллин да күреп кайтты. Спектакльнең төп герое Юлдашның иң зур хыялы велосипедлы булу. Әмма әлегә ул юл йөрү кагыйдәләрен белми. Аларны ул балалар белән бергә өйрәнәчәк. Кагыйдәләрсез дөньяда. Юлдашка ияреп кагыйдәсез дөньяга китсәләр дә, балаларга Юхиди хезмәткәре белән очрашырга туры килә. Сорауларга бирелгән һәр дөрес җавап геройның хыялына бер адым. Юлдаш ролен Булат Гатауллин башкара. Балалар белән якыннан аралашу бөтенләй үзгә кичерешләр бүләк итә ди яшь артист. Синең һәрбер сулышыңны, һәрбер сүзеңне, һәрбер күз карашыңны тыеп, шуңа әле тагын реакция да биреп утыралар. Режиссер Илдар Гатауллин кагыйдәләрне кабатлау үземә дә файдалы булды ди. Юл йөрү таныклыгына имтиханны премьера алдыннан гына биргән. Кагыйдәләрне белеп бетермибез. Без инде балачактан калган, булай ярый, булай ярамый. Әни өчен без аңламыйбыз. Һәм дә инде чыннан да бу спектакль балаларны гына түгел, һәм дә инде без актерларны юл кагыйдәләренә өйрәтә. Әмма иң мөһим сабакны әлбәттә балалар ала. Бүген өйрәндем берничә юл кагыйдәләрен, кайсыларын мин әле белмәгән идем. Мин бүген өйрәндем то, что дорогада ярамы уйнарга. Уртак тырышлык белән Юлдаш хәзер велосипедлы. Геройның хыялын чынга ашырырга ярдәм иткән балалар әкият геройларына юл йөрү кагыйдәләрен бозмаска сүз бирде. Раилә Вәлиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге саатка шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спорттан нинди яңалыклар бар? Уникс баскетбол командасы Еврокубок ярышының плей-офф сериясына чыкты. Зенит Казан волейболчылары рәттән 18-нче җиңүләрен бәйрәм итте. Искиткеч. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Ике атнага сузылган еллар файдага булды. Динамо Казан туплы хоккей командасы Россия чемпионаты кысаларында Ульяна өлкәсенең Волга командасын 3-6 сәбәп белән тармар итте. Чираттагы очрашу Казанда үтәчәк. Уникс баскетбол командасы Еврокубок ярышында уңышка иреште. Уникс баскетболчылары Испаниянең Андорра командасын җиңде. Баскетболда узган очрашуда Татарстан коллективы 72-гә 53 күрсәткече белән өстен чыкты. Бу Еврокубокның төркем этабындагы ахыргы уены иде. Әлеге уңыштан соң Уникс үз төркемендә беренче урынны яулый. Мондый күрсәткеч клубка плей-офф раундын үз паркетында башлау мөмкинлеген бирә. Еврокубокның ширек финалында Казан баскетболчылары Краснодарның Локомотив Кубань командасы белән көч сынашачак. Зенит Казан волейболчыларының да уңышлы сериясы дәвам итә. Владимир Олекның уенчылары Белградта паркет хуҗасы Белогорье белән ярышты. Көндәшләр безнекеләргә икенче партияда гына җитди каршылык күрсәтеп өстенлеккә иреште. Калган барлык өлешләрдә дә Зенит Казан көчлерәк булып чыкты. Исәп 3-1. Татарстан командасының Россия чемпионатында бу рәттән 18-нче җиңүе. Владимир Олекның уенчылары чираттагы очрашуны 10 февраль көнне үз тамашачылары алдында Факел командасы белән үткәрергә әзерләнә. Казанда кадетлар арасында фехтание буенча Россия беренчелеге бара. Ил күләмендәге ярыш Казанның бокс һәм өстәл теннисы үзәгендә үтә. Безнең егетләр анда беренче медальләрен дә яуларга өлгерде. Яшүсмерләр арасындагы беренче көй сынашуларда Саратов спортчысы Артем Терехов чемпионлыкка иреште. Көмеш медаль Мәскәү вәкилендә. Татарстан егетләре Разил Закиров белән Сергей Сомов бронза медальләр белән бүләкләнде. Россия беренчелегендә осталыкларын күрсәтергә 1000-гә якын спортчы җыелган. Фехтование ярышлары тагын бер атна дәвам итәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Дорогая, я подарю тебе звезду. А может, лучше квартиру? С нами возможно все. Только в честь праздника Дня влюбленных. Квартиры в ЖК Приволжский со скидкой до 100 тысяч рублей. 561 08 81. Җаваплылыгы шикләнгән СМУ 12 җәмгыяте гашыйклар көне уңаеннан 100 000 сумга кадәр ташлама бүләк итә. Приволжский торак комплексыннан фатир сатып алып, яраткан кешегезгә бүләк ясагыз. Телефон 561 08 81. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта болытлы һәм явым-төшемле. Республикабызда аязучан болытлы һава, төнлә урыны белән кар бураны көтелә. Ертән көчле җил вәгъдә итә синоптиклар. Төн якын чыгышта 8 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида иртәнге сәгатьләрдә урыны белән кар бураны булачак. Ял көннәрендә явым-төшемнәр кими, юлда бозлавыклар көтелә. Мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, көндә җил тына, явым-төшемнәр юк диярлек. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы һава, 7 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта температура шулай 8 градусын тәшкил итә. Көндә чыккан кояшның кадере бетә диләр. Шуңа күрә болытлы һәм салкын көннәрдә матурлыкны күрергә бер сәбәп кенә булсын иде. Третий глаз офтальмология клиникасы менә инде 20 ел күз сәламәтлеген сакларга ярдәм итә. Февраль аенда катаракта хирургиясе 38 000, күзне лазер белән дәвалау һәм бер кылый күзне турайту 16 000 сумнан. Клиника «Третий глаз». Мы ясно видим картину дня и предлагаем лучшее. Передовые технологии в современном лечении и диагностике глаукомы и катаракты. Коррекция зрения на уникальном японском оборудовании. Клиника «Третий глаз». 202 202 8. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авырса, доктор Оз клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тире хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авыруларын авыртусыз һәм операциягез дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бердә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Башкалабыз Казанда кар явачак, температура 9 градуска кадәр. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача чыдамлылыгы 83%. Көндезге сәгатьләрдә магнит дәвалы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77.